Моңарчы югалганнарда. Вентиляция юлының рәшәткәсе аша менәргә кирәк. Төймәгә басарга кирәк. Ярар. Мин вентиляция аша мендем һәм сонак янында басып тордым. Аннары нәрсә булганын беләсеңме? Бер нәрсә дә булмады, Джон. Мин соннарны кертмәдем. Төймәгә басмадым. Либияга ярарга теләсәң, моннан 3 чакрым ераклыкта матур яр буе бар. Аны шунда алып бар. Әйдә, җәймәне чыгар. Җәймәне? Ярар, менә нәрсә. Мин җәймә артыннан. Коралларны бир, хәзер үк. Менә әнче, ул минем мылтыгымны урлаган. Анна Люсия. Нигә аңа мылтык? Без аларның берсен тоттык, башкаларның. Ул монда бикләнгән. Миңа мылтыкны бир. Мин аны үтерәм. Гафу ит. Майкл? Нәрсә төзисең? Сәлам, Анна. Сиңа да сәлам. Җавап бирәсеңме? Бу нәрсә? Мин чиркәү төзим. Бу сиңа нигә? Чөнки миңа куштылар. Кем кушты? Куштылар. Бу төштә булган иде. Моның кебек төштәме? Син Джонга булышырга тиеш. Тхарма. Еми? Исәнме, абый? Еми. Гафу ит, сине тыңларга калган. Син хаклы идең. Мин моны эшләргә теләмәдем. Эка, бункерда эш бик мөһим. Бу бар нәрсәгә караганда мөһимрәк. Ләкин ул куркыныч астында. Син Джонга булышырга тиеш. Ул юлдан тайпылды. Ул сине сорау билгесе булган урынга алып барсын. Джон моны теләмәс. Ләкин аны күндер. Эка, күп нәрсә сине бүлдерәчәк, абый. Ләкин син моны җиңәргә тиеш. Эшләнгән нәрсә эшләнгән. Аңладыңмы? Әйе, Еми. Һәм тагын Эка. Балтаны ал. Нәрсә булды? Син тәртиптәме? Миңа Джон кирәк. Син нәрсә уйладың? Аңа бәйләнмә. Юк, калышма. Авызыңны яп, Сойер. Анна пистолетыңны урламаган булса, Искиткеч. Аксак аяк Генри Гейл исемле артист синең дус кызыңны буып үтерергә тырышкан яшерде. Ул аңа үч итәргә барганга мин гаепле. бәлки яр буена кайтырсың. Җитте. Икегезгә дә. Майкл. Ул миңа атты. Кем? Ул качты. Ул юк, бар, мин аны кайгыртам. Мин йоклый идем һәм атышлар ишеттем. Мин уяндым.